Zara. Ko'pmi qon, ko'pmi yash ot edi. Yaltiri bo'rining ko'zlari. Bitmini tun bo'yi otishib turagan kishilar o'zlari. Bo'rilar boshlig'i qort bo'ri isirib kishilar qonina yurganda siskanib to'xtadi bir og'ir yaralı yanına. Yaralı ingrasha, sotasha, qoyinga tiragan boshqayin. Qizg'anib yigitni jil bilan tibranib siqrana oq qo'yin. Qizg'anib yigitni jiliylar Milavsha ham lala shashagi. Tagari ulanga shiq tugil gullarning gunohsiz yoshlari. Qort bo'ri yigitni isnadi, obtirab ko'zina qaradi. Ham kinat nidandir siskanib bir shitga toypildi yaralı. Yaralıning zag'if sulushi barildi bo'rining burnuna. Yo'q, bo'ri tiymadi, shoqqina burilib yo'naldi yo'lina. Tong bilan keldilar kishilar, ko'rdilar yaralı yigitni. Yortilash ul toygan isimdan, shulayda yashavi umidli. Kishilar yigitning tanina qizdirib shompillar bosdilar. Tuygancha jafalab, so'ngindan yolg'iz oq qo'yinga osdilar. Kishilar sug'isha, qon quya, kisila minglarcha umrlar. Tun bo'yi ulashib yoqinda isnanib yurilar bo'rilar. Bo'rilar. Lakin bo'rilar bu qadar yirtqich tugillar. Vahshat. Olar jinab onalarni, balalarni qirga qudilar. Qozitdilar shukur, avizlari jiddan kulib qarab turdilar. Ondan so'ng shukur qirina tizdilarda xalsiz xoliqni, zo'r burunli, yamsiz boqir ko'zli isiriq mayor iska qolibdi. Kun yomg'irli edi. Birsin-birsi ita-turta qurg'ash bulutlar yildilar yerga. Yo'q, bu kunni men mangu unutmam. O'zim ko'rdim, o'z ko'zlarim bilan ukra boqdi nishik yilg'alar. Balalar ko'k nishik uksi yashin to'kdi yorsib jirona. O'zim ko'rdim, nishik mungli quyosh bulut osha yerga suzilib, uksib o'pdi uksiz balalarin so'nggi qavat qisib suvurib. Nafratindan, yurak oshisindan kuzgi o'rmon shoshib shovladi. Eshitildi qalin bir imanning og'ir sulab yerga ovg'ani. Yash balalar qo'rqib, onalari itagini jilab yopishdi. Miltiq tovushi kisdi qort onaning yuragidan chiqqan qorg'ishni. Bir kichkina bola yofroq tusli qaltiranib, tiyilib yashina, onasining itag orasina budra shashli boshini yashira. U sorila shoshgan onasina, nani ko'li siza ko'rasin. Otalar bit, aniyim, yashir meni, aniyim, bag'rim, kelmay o'lasin. Ona iyilib, ikki qo'li bilan ko'tardi da yerdan bolasin ko'kragina qisdi,
һәм мылтыкка каршы тотты йөрәк парасын. Бала кинәт аңа ыргытылды, ачы тавыш үзде йөрәкне. Мин яшисем килә, әнием, җибәр, әнием, җаным, бәгърем, кирәкми. Курыкма, балам, хәзер бетә. Йом күзеңне, күзең күрмәсен. Түз, балам, хәзер авырттырмаста. Палаш тереләй җиргә күммәсен. Бала йомды күзен. Ак муйныннан кызыл тасма төште салынып. Ауды җиргә бергә ике тормыш, бер-берсенә ябышып, сарылып. Күк күкрәде кинәт, җил сызгырды, җир җылады кысып тешләрен. Нинди ачы бу яшь, нинди кайнар. Нишләдең син, җирем, нишләдең? Әйт син миңа, миллион еллар яшәп, син бакчалы, күлле, чәчәкле. Күрдеңме тик бер кат үз гомереңдә мондый хурлык, мондый вәхшәтне? Күтәр илем, хаклык байрагыңны, буяп җирнең канлы яшенә. Үлем булсын нуры, ана канын, бала канын эчкән вахшигә. Сөю. Өзелеп сөйде егет, кыяр кыймас ачты аңа бер көн йөрәген. Сөям диде, ләкин назлы кызның ишетмәде мин дә дигәнен. Кыз яратып йөри әйтмәдеме, әллә чынлап яратмадымы? Тик кичәйде егет йөрәгенең сөю белән канатлануы. Сугыш килде. Айры биркәсеннән ут чүленә тартып китерде. Сөю аны алга җитәкләде, ярасыннан канын киптерде. Кызы өчен, туган йорты өчен ул алдында булды көрәшнең. Егетлеген шунда күрсәтмәсә, егет дип аңа кем дәрсен? Сөю белән үзен көчле сизеп, ул атлады дәртле, өметле. Җиңү таңы җирдә кабынганда, ядрә йыкты ахры егетне. Ул саташты соңгы сулышында, үлем исе аны исертте. Сөям диде, һәм ул иркәсенең мин дә дигән тавышын ишетте. Кызыл ромашка. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Йылмайып, хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп ак чукларын. Таң сипте өсләренә хуш исле саф чыкларын. Чәчәкләр кәефләнеп, җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп утыра ромашка кызы. Тик чуклары ак түгел, кан шикелле кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек булай бер үзе ул кызылдан киенгән? Әйттеләр, син сеңелкәй, ник үзгәрдең? Нишләдең? Нидән кызыл чукларың? Нидән алсу төсләрең? Әйтте кызыл ромашка. Төннә минем яныма ятып батыр сугышчы атты дошманнарына. Ул бер үзе сугышты 15 укчыга каршы. Чигенмәде. Тик таңда яраланды кул башы.
Аның батыр алканы тамды минем чукларга. Минем кызыл күлмәгем бик охшады чулпанга. Егет китте, мин калдым канын саклап чугымда. Көндә аны сагынып, балкыйм мин таң нурында. Соңгы үпкә. Ишем тулы каргыш, үпкә белән китәм инде җирнең өстеннән. Мискенәни мине юкка гына күз нурларын түгеп үстергән. Юкка гына күкрәк сөтен имезеп, бишек җыры җырлап тирбәткән. Дөньясына нәфрәт каргыш булып чыкты ул җыр минем йөрәктән. Әйтче дөнья, синең газабыңа түзмәдемме хәлем җиткәнче? Түзмәдемме иксез-чиксез сабрым яшем белән агып беткәнче? Һәр хәшәрәт җирдә теләгәнчә суда йөзде, суда җибенде. Ә мин менә соңгы сулышымда да чылата алмыйм кипкән ирнемне. Мин күрмәдем дуслык, дус урнына бугау кысты минем кулымнан. Кояш, ул да үләр минутымда мәхрүм итте мине нурыннан. Үләм дидем, ярый тик кайгырдым, күреп үлсәмче дип кызымны. Анам кабере, туган туфрагыма куеп үлсәмче дип йөземне. Нигә миңа төрмә кабер булды? Ник кан юды йоклар урнымны? Җирне әллә артык сөйгән өчен җылысыннан мәхрүм булдыммы? Дөнья, сине Ләйлә төсле күреп, Мәҗнүн гыйшкы белән яраттым. Ә син минем керсез йөрәгемне вахши этләреңнән талаттың. Айрып мине анам, ватанымнан кай җирләргә китереп ташладың. Еласам да үксеп, үз илемнең туфрагына таммый яшьләрем. Туган илем, үксез улың булып, үләм инде читтә тилмереп. Яшем барсын сиңа елга булып, каным шытсын кызыл гөл булып. Бер үгет кешелек турында. Мин күп күрдем филдәй кешеләрне. Киң күкрәкле, тимер бәдәнле. Тик күрәсе иде эше белән кеше булган иң чын адәмне. Кем сокланмас көчкә, тимер сынса, һәм су чыкса баскан изеңнән. Тик ни файда, көчең филдәй булып, эшең булса чыпчык тезеннән. Изе калсын керсез намусыңның, ни үтсә дә синең кулыңнан. Көчлелегең белән горурланма. Кешелегең белән горурлан. Һәр адымыңда синең туры акыл, көчле йөрәк изен күрсеннәр. Кылыч белән түгел, турылык һәм чынлык белән көчле кешеләр. Син яшәмә җирдә файдасыз бер түмгәк булып тигез урында. Янып калсын гомерең маяк булып, үзеңнән соң килгән буынга. Утта булган балчык кире купмас. Эштә булган тимер тутыкмас. Эш күрсәткән ирне ил онытмас. Каберенә изне суытмас.
Кышчык. Шәнешкеле тимер чыбык белән уратылган безнең йортыбыз. Көне буе шунда казынабыз. Әйтерсең лә, тирес кортты без. Кояш чыга кыйма аръягында, күрше кырлар нурга кыена. Тик нигәдер аның нуры безгә тими үткән төсле тоела. Ерак түгел урман, кыр, кемнеңдер ишетелә чалгы кайравы. Кичә шуннан бер кош очып килеп, шул кыймага кунып сайрады. Чакырсам да кышчык, син бу йортка үзең теләп очып кермәссең. Керә күрмә. Безнең кан яш йотып интеккәнне үзең күргәнсең. Сайра безгә шушы нәләт төшкән, кыйма аша гына булса да, шунсы да бит безгә зур юаныч, йырларыңнан күңел тулса да. Син очарсың бәлки минем илгә, син ирекле, җитез канатлы. Тик әйт, кышчык, синең минем янга бу килүең соңгы кабатмы? Соңгы кабат булса, тыңла, кышчык, соң теләген мәгърур җанымның. Ыш син илгә, нәфрәт һәм мәхәббәт җыры булып, тоткын шагыйрьнең. Ук шикелле үткән канатыңнан, таң шикелле якты җырыңнан таныр сине халкым. Бу диваның соңгы җыры көрәш кырыннан. Шәнешкеле чыбык бәйләсә дә дип шагыйрьнең аяк кулларын, бер көчтә юк җирдә бугауларлык аның кайнар йөрәк моңларын. Ыш син кышчык, көчле җырым булып, шушы сиңа соңгы теләгем. Тәнем калсын монда, нәрсә ул тән? Барсын илгә минем йөрәгем. Сөеклеме? Еллар буе бәлки хатым булмас, хәбәр булмас минем турымда. Туфрак күмәр баскан эзләремне, үлән үсәр киткән юлымда. Тешләреңә бәлки кара киеп кайгы баскан килеш керермен. Еллар юар үзен йөрәгеңнән сине соңгы үпкән көнемнең. Беләм, сиңа чиксез авыр булыр, ялыктырыр сине бу көтү. Кирәк төсле булыр күңелеңдә ул юк дигән уйны бер көтү. Минем өчен бәлки бар нәрсәдән, кыйбат булган сөю хисеннән, мәхрүм булып бер көн көтмәгәндә, мин чыгармын синең исеңнән. Аңла, бәгърем, менә шул вакытта күңелем кимсенер. Шунда гына үлем җиңсә җиңәр, кайтыр юлым бәлки киселер. Мин моңарчы синең көтү белән көчле булдым сугыш кырында. Синең сөю серле тылсым булып саклап килде йөргән юлымда. Йыгылсам да җиңәм дигән антым хәтеремдә минем һәр кайчан. Син үзең үк рәхмәт әйтмәссең бит, илгә җиңү алып кайтмасам. Көрәш озак, юлы урау булыр. Син көт, бәгърем, өзмә өметеңне. Уттан, судан исән алып кайтыр мәхәббәтең сөйгән егетеңне. Яшь ана, авыл яна. Шәфәк нуры булып, уйный күктә яңгын шәүләсе. Күмерләнгән инең тупсасында аунап ята ана гәүдәсе. 6 айлык бала елый-елый капшый аның сулган күкрәген. Ятып сура, туктап карап тора, үксеп уа аннан күзләрен. Палаш үзе кача көн батышка, өстрәлә батык кимәсе. Куан арттан ядрә булып,
Ана қаны бала күз яшы. Күрші қызы Сәрвәр базда иде. Иштіп шықты бала таушын. Кенет қорқып, сүзсіз қатып қалды. Өлген келеш көріп танышын. Ол баланы алды құшағына. Яшын сіртті, өпті, юатты, алып қайтты, жылысы түшірді, қолларына алып ойнатты. Ол секіртті аны тізлерінде, ана дәртті анда қабынды. Бала кілді, аннан әнне дейіп, көкірегіне аның сарылды. Сәрвәр әлі бары 17-де, тұрмыш аңа яңа башлана. Ул йылмая ана назы белән, ана бәхті белән шатлана. Сіз күрерсіз, шундый матур итеп ул баланы карар, үстерер, тәрәзәдән һәр кич яшь ананың дәртле бишек җыры ишетелер. Күңелем ұша минем канатланып, аның җырын тыңлап узганда. Рәхмәт сиңа, илем, шундый йөрәк биргән өчен безнең кызларга. Сәгать суга даң-даң хәбәр бирә таңнан, бакчага барырга 15 минут калган. Сикереп торды Марат, күрә эшләр харап, тагын соңа калган шул йокыга карап. Сәгать йөри килт-килт, тиз бакчага кит. Марат аңа дәшә, тукта, мине кит. Сәгать җырлый, диң-диң, мин бит туктый белмим. Моннан ары диң-диң, миңа карап йөрсин. Багышлау. Кояш, синең нурларыңнан кемнәр генә рәхәт тапмады. Кемнәр сиңа ялан арка биреп, кәйфләнеп, кызынып ятмады. Синең назың, синең җылың белән кайсы күңел чәчәкләнмәде. Син иркәләп баштан сыйпаганда, кайсы егет рәхәтләнмәде. Син үстергән гөлләр, чәчәкләрне кайсы күкрәк үзенә кысмады. Син пешергән тәмле җимешләрне кайсы ирен суырып эчмәде. Мин үземне санамыйм да, яшьтән бирле кояш гашыйгы, нинди генә яңа җыр язсам да, багышларга сиңа ашыктым. Үткән тормыш кара һәм кояшсыз, күктә булган кояш җирдә юк. Шуның өчен бөтен җирдәшләрдән рәхмәтем дә сиңа калышмый. Бу җырымны мәңге көләч йөзле, якты кояш сиңа багышлыйм. Җырлыйк, дуслар. Безнең җырда сөю тәмлелеге, безнең җырда яшәү шатлыгы, безнең җырда илнең ямьлелеге, һавасының киң һәм сафлыгы. Иптәшкә чәчәк исен елда иснәр өчен бер кыш аша бер җәй җәйлибез. Кояшлы көн чәчәк бүләк итсә, болытлы көн без ут чәйнибез. Ә шунда да крән керфек аша көнгә көлүеңне онытма. Келәблик җиңеп сөенеп тә, җиңелеп тә, үлем сизеп тә.
Сез каһарман шагыйрь Муса Җәлил шигырьләреннән сөлгән әдәби композиция тыңладыгыз. Шигырьләр Татарстанның сәнгать осталары Габдулла Шамуков, Ринат Таҗетдинов, Фатих Кылбарисов, Айрат Арсланов, Рәшидә Җиһаншина, Гәүһәр Камалова һәм Шахсанам Әсфәндияров язмаларында яңгырады.